Горбуша балыгының татарча тәрҗемәсе ничек яңгырый? Уха һәм балык ашы турында Гөлназ Сираевадан табышмак. Илсаф Татарстанның халык артисты исемен алгач тәмлерәк пешерә башладымы? Буларның барысында тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышыннан күрерсез. Бездә кунакта эстрадабызның популяр җырчылары Гөлназ Сираева һәм Илсаф. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.